Hayırlı gün. Biz sizni Qabat, Mori ilindən, Bərəngə rayonundan sələmliybiz. Bundan 2 atna elək biz bu səfərni başlap jibərgən vaqtda Mozarbaşı һәм Quyan avulları turында сөйләгән идек. Ләкин ул тапшыруда Quyan авылына тиешенчә игътибар бирергә өлгерми калдык. Менә бүген шул тапшыруның дәвамы булачак. Беренче өлешен күрми калдык бит дип борчылсагыз, ул тапшыруны шулай эзләп табып карарга мөмкин Яңа Гасыр каналының интернет сәхифәләрендә. Барысы да сакланган, борчылмагыз. Шулай итеп, бүген без Quyan авылы тарихын барларбыз. Бераз гына исегезгә төшереп узам. Мозарбашы белән Quyan авылы бер-берсенә терәлеп торган, кушылып биткән авыллар булсалар да, аларның тарихлары да төрле, яшәешләре дә төрле. Һәм аның иң күзгә ташланып торган үзенчәлеге Мозарбашында карабайлар эш белән ниндер хезмәт белән байыган кешеләр, Quyan авылында ак байлар, ягъни сәүдә белән байыган кешеләр булган. Менә шуннан башлап кирип китеп карыйк әле. Quyan бу яктагы иң борынгы татар авылларының берсе. Заманында биредә марилар гына яшәгән чорларда була. 1717 елда авылда 58 марий, 37 татар теркәлгән. Ләкин татарлар саны җайлап арта, марилар башка авылларга күченеп китүне кулайрак күрәләр. Менә без әле басып торабыз Мозарбашы белән Quyan авыл арасындагы күпердә. Бу безнең Наля елгасы. Шушында ерак түгел менә Наля елгасына килеп кушыла Лаж елгасы. Шушы урында бер ягында Мозарбашы авылы, икенче ягында бүген көндә Quyan авылының Яшел урамы, улица Зеленая дип саналган урны. Тарихта ул прикумачная фабрика пүчинкәсе. Халыкта аны Сиддикбай пүчинкәсе дип йөртәләр инде. Нәкъ менә шушы пүчинкәдә булган 2 кумаш фабрикасы. 2 кумаш фабрикасы, аның берсен без зурак фабрика дип йөртәбез инде, зур фабрика дип, анда 54 кеше эшләгән, икенчесе кичерәк фабрикасы, анда 36 эшче булган. Ул 2 фабрикада тулысынча Россия армиясы өчен эшләгәннәр инде алар, тукыма чыгарганнар. Әлеге фабрикалар авылның 19-нчы гасырдан башлап кинәт үсеп китүенең сәбәпчеләре булалар. Гасыр уртасында 24 ел эчендә авыл халкы 2 тапкыр артып 633 кешегә җитә. Бу чорда Quyanның сәүдәгәрләре дә тирә-якка таныла. Кибетләр белән эш итү кәсебен авыл халкы бүген дә онытмаган. Бу тегермәннән чыккан продукция барлыгы да ипи пешерергә китә. Арыш ипи икенче төрле әйткәндә кара икмәк дисәк, менә шуның кара икмәкнең составында 50% арыш уны инде, 50% бодайны. Шунда кушылып чисто экологический продукция без чыгарабыз. Бунда чыккан продукция где-то елына 1000-1000 тонна без он сатабыз. Барлык республиканың ипи пешерә торган заводларына Маркиз, Сернур, Тариял, Красногорск хлебозаводлары безнең иң зур сатып алучылар булып саналалар. Әйтергә кирәк, биредә эшнең иң кызган вакыты төн. Чөнки иртәнге 5тән кайнар икмәк кибетләргә юл алырга тиеш. Эш кайный һәм ни хикмәт, шушындый эш кайнап торган урыннарны гел Quyan я Мозарбашы кешеләре булдыра. Бүген без моңа берничә тапкыр инанырбыз әле. Лек заготзерно системасы инде. Ул система бетте. Алар безнең республикада 9 точкада иде, 9 районда. Булар һәммәсе дә практически беттеләр. Без сакланып калдык. Менә бу общество ограниченной ответственности саклап барлыкка китереп. Хәзерге көндә күпме кеше эшли монда? Хәзерге көндә безнең 50-гә якын кеше эшли. 10 автомобиль көн сайын ипи алып чыгып китәбез, без җитештерәбез ипи, камыр ризыклары барлыгы без айына где-то җитештерәбез 5 миллион ярымлык продукция и шуларны 170 сату нокталарына илтеп куябыз. Янәдән тарих кабатлана дим инде.
Куян авылыннан Хатиф абый таралырга тиешле предприятиене үстергәндә, Мазар башыннан Фәтбир абый Куяндагы ташландык мал торакларын төзекләндереп, эшен җайга сала. Элек Мазар башы байлары Куянда кумач фабрикалары ачкан кебек килеп чыга бу. Төзекләндерелгән торакларның берсен күреп чыгыйк. Күпмерәк җирләрдә нәрсәләр үстереп, ниләр белән көн күреп ята хуҗалык бүгенге көндә? Бүгінгі күнде қожалықта 1800 гектар жер бар. Біз бұл жерлерде біртүрлі культуралар өсіреміз. Шул арасында 1200 гектар біртүрлі культуралар, 400 гектарда пішен, көп жылы өләнлер, һәм қалғаны пар басулары. Біздің бұл колхозда, обществода іш 2020 жылда башланды. Онда 240 гектар жерде культура техника ясадық. Хөкүмәт булышлыгында. Хәзер бар басулар да тәртипкә китерелде. Фабрикалар дигәннән аларның кайда торганнары билгеле һәм кумач ману шоннары утырган чокырлары да сакланып калган. Хәзерге вакытта ул урында Бакиев Камил абыйның йорты урнашкан. Шушындагы коры елгада фабриканың чистарту чокыры да булганы билгеле. Төбәк тарихын сөйлибез икән, шундый фактлар, урыннар, нәселләр турындагы мәгълүмат та теркәлеп калсын дидек. Атаклы нәселләренә килгәндә инде авылның Куян авыл ул бик бәйләнгән Курмашевлар нәселе белән, Курмашевлар исеме белән. Алар монда бик борынгы заманнардан бирле яшәгәннәр. Шул Курмашның улы Бикчәнтәй, Фазыл, аларның шәҗәрәләре бездә бар, төзелде. Бүгенге көндә дә ул нәселнең кешеләрен, шул нәселдән чыккан кешеләрне эзләү бара безнең команда. Өстәмәләр кертәбез менә кайчанда булса, Айнан Курмашның 100 еллыгына без җитешмәдек бу эшне эшләргә 19 елны шул нәселдән чыккан бүгенге көндә билгеле бар кешеләрне җыеп бер шундый очрашуда уздырмакчы булабыз инде. Бу Курмашевлар бу нәселдән чыккан Куян авылдагы муллалар да менә Фәтхулла мулла инде. Аннан соң укытучылар, мөгаллимнәр булардан. Ул бит муллалар ул вакытта инде дин генә түгел, ул мәгърифәтне дә халыкка кертүче кешеләр. Аннан соң эшмәкәрләр. Бик күп эшмәкәрләр чыккан алардан. Куян авылының 3 катлы мәктәбе Бөек Ватан сугышы каһарманы Җәлилче Гайнан Курмаш исемен йөртә. Ул әле искә алган Курмашевлар нәселеннән һәм авылы мәктәбендә дә эшләргә өлгергән шәхес. 1972 елгы мәктәп бинасы бер дигән хәлдә, ләкин анда нибары 88 бала белем ала. Проект буенча 600 урынга төзелгән һәм мәктәптә чынында да шулай укыганнар төзелгән вакытта. Балалар саны артык 10 елда кимеде. 100дән артык әле бер 3 ел элек 100дән артыклары, 5 ел элек 100дән артыклары дип беләм инде ялгышмасам. Менә тотырга тырышабыз инде урта мәктәп, средняя общеобразовательная школа дип урысча әйтәбез инде, урта гомуми белем бирим мәктәбе дип тотырга тырышабыз. Моның өчен 10-11 класс укучыларын, сыйныф укучыларын саклап калырга кирәк. Бүгенге көндә безнең 10 сыйныфта бер бала укый. Һәм без шуның аркасында урта гомуми белем бирү мәктәбе булып йөрибез. Балалар саны авылларда шулай булса да инде тырышабыз бакчадан үзебезгә балаларны күчерергә. Менә шулай булса да мәктәпне тотасы бар. Бөек Ватан сугышы чоры авылыбыз тарихында тирән из калдырган. Куян авыл һәм Мазар башы авылларыннан сугышка меңнән артык кеше китә, әмма аларның яртысы гына туган якларына кире әйләнеп кайта ала. Сугышта катнашучыларның музейда тулы исемлеге китерелгән. Алар арасында Советлар Союзы герое Әхмәт Сафа Гасин һәм Хасанов Хаким да бар. Музейда сугышта булган һәр каһарман хакында истәлекләр, шулай ук Афган, Чечня җирләрендә булган якташларыбыз турында зур мәгълүматлар тупланган. Гүзәл татар теленең барлык нечкәлекләрен аңлап, уйлап, иркенләп әдәби татар телендә сөйләшә алучы балаларның берсе. Андыйлар күп түгел, һәм бу йөрәкне телә. Мәктәп бинасында, мал торакларында, предприятиеләрне дә яңадан торгызып, авылны яшәтәбез дип торган кешеләр бар. Ләкин югала барган телне кайтарырга аларның да көче җитмәс шул.
Әлегә гаилә белән мәктәп тырышканда телне саклап калу мөмкин эш. Ә менә алга таба сораулар гына. Бүгенге көндә без программа буенча мәктәптә 1 класста 2 язу, 1 уку дәресе бара. 3 дәрес атнага безнең өчен бик әз. Татарстан Республикасы, Татарстан белән чагыштырганда ул инде бик безнең өчен бик әз, чөнки без үзебезне татар мәктәбе дип саныйбыз инде. Һәм балалар монга сөйләм теле бар, әдәби телгә үстерү авыррак бара. Безнең балалар татарча сөйләшәләр, русча да бик яхшы беләләр. Русча сөйләшәләр дип тә әйтсәк була инде. Шулай да менә бу программаны кисү, элек ул бездә әйтим 2-гә 2, 3-кә 3 булган вакытлары да бар иде инде уку белән язуның инде. Һәм өстәдә шулай ук инде. Баш өстәге сыйфада 5, 2-нче, 3-нче, 4-нче сыйныфта шулай бара, 2 язу, 1 уку. Кабатлап әйтәм инде 39 татар хәрефен 33 атнада балага, 1 класска килгән балага ничек итеп биреп бетерергә аңлатып күрсәтсеннәр иде югарыдан. Ярар җәмәгать, шушы урында ничек итеп булса да йомгакларга кирәк әлеге тапшыруны, чөнки Бәрәңге районы турында, аның татар авыллары турында сөйләшә башлыйбыз икән. Бу темага ким дигәндә 15 тапшыру эшләргә мөмкин, бәлки әле күбрәктер дә. Бу төбәкнең тарихы шунысы белән үзенә җәлеп итеп тора, ул әйбәт өйрәнелгән, аның материаллары бар, һәм ул документаль архив материаллары. Алар белән эшләү рәхәт. Шулай да инде Мари иле турында сүз алып барабыз икән, бер район гына булмасын инде, Мари Төрәк районына да сугылып чыгарга булдык. Анда бик үзенчәлекле авыл бар һәм киләсе тапшыруда, ягъни инде иртәгә без сезнең белән шул сәфәргә кузгалырбыз дип ниятләп торабыз. Алла бирса, әлегә саубуллашабыз, иртәгә киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр.